Истен мусы стурдан туры эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгел Бадырдинова бүгін программада. Қазан үзегінде үш қатлы үшмәкерлер ерті ашылды. Юридический поддержка аларға була. Мында білмеген сұрауыңа жауап табырға мүмкін. Онда бизнес вәкілерінен инди қызметлер көрсетешекләр. Гүзәл Әлима білішті. Президент рейтинглары татар тілі тирәсінде бәхәс һәм Татвомбанкның аяныч нәтиҗәсе. Вы говорили там про нападки на республику. Я бы не стал их идентифицировать таким образом. Татарстандагы тискәре вакыйгалар халыкка ничек йогынты ясаган? Социологлар фикерен Айза Шаймарданов тыңлады. Татарстан районнарында мол башлары кимеген, кемнәр кара исемлеккә эләгә һәм нинди шелтә белдерелә. 1700 башка кимеде, но безнең өчен ул зур саннар түгел. Сыйыр башларын Нияз Рахман санап кайтты. Татарстанда урта һәм кеше эшмәкәрлеккә игътибарны көчәйтәләр. Бүген Казанда үш катлы эшмәкәрләр йорты ачылды. Ул Петербург урамында урнашкан, анда хәзер бизнес өчен күп функцияле үзәк, төбәк лизинг компаниясе эшләячәк. Моннан тыш әле эш зоналары, киңәшмә заллары булган укыту үзәге дә оештыруга планлаштыралар. Планнары белән президент танышты. Эшмәкәрләр өчен бер тәрәзә системасы ни дәрәҗәдә уңайлы, тагын нәрсәләргә игътибар итәргә кирәк. Яңа шартларны Гүзәл Әлимова күреп кайтты. Сейчас необходимо нам будет заполнить заявление. Банк кагына дип килгән, шунда ук аңа башка төр хезмәттә тәкъдим итәләр. Рима Зәйнуллина эшмәкәрләр өчен вакыт акча ул ди. Мондый үзәк эшне күпкә җиңеләйтәчәк. Не только расчетный счет ачырга туры килә, но и без мөмкин эшләрендә эшләй алабыз монда. Әле кайча үзәккә кирәкми. Үзәк бигрәк тә әле эшен яңа башлап җибәрүче бизнес вәкилләренә кирәк. Кая барып төртелергә, кемгә мөрәҗәгать итәргә белмәүчеләргә монда 180 төрдәге хезмәт күрсәтеләчәк. Монда килеп юридический поддержка аларга була. Монда белмәгән сорауыңа җавап табырга мөмкин. Акча булмаганда лизинговая компанияга мөрәҗәгать итәргә була. Бизнеска хезмәт күрсәтү үзәкләре узган ел эшли башлады. Республиканың 5 зур шәһәрендә баралар. Тик бүген ачылган ул күп функцияле үзәк кенә түгел, эшмәкәрләр йорты. Бирдә җитештерүне артырга ярдәм итүче төбәк лизинг компаниясе дә урнашкан. Эшмәкәрнең проекты бар икән, ул аны тиз арада эшләтеп җибәрергә тиеш. Президентның икътисад министрлыгына киңәше шул. Нам надо повысить, ускорить все эти процессы. Должна работать система, а не ощущение. Мы должны четко говорить предпринимателю, почему мы ему отказываем. Если не отказываем, быстро должны принимать решение. Государство становится помощником, а не... Дәүләт бу очракта эшмәкәр өчен булышчы административ киртәләр белән күз алланмый. Нәтиҗәләрдә мөрәҗәгатьләр саны күрсәтәчәк. Киләчәктә эшмәкәрләр йорты проектын республиканың башка шәһәрләрендә дә файдаланырга җыйналар. Беренче катта күп функцияле үзәк, икенчесендә лизинг компаниясе эшли. Эшмәкәрләр йортының әле өченче каты да булачак. Анда укыту үзәге ачарга планлаштыралар. Ул киләсе елга әзер булырга тиеш. Бүген президент башкаланың Җиңү проспекты урамындагы банк бүлекчәсендә дә яңа хезмәт күрсәтү үзәге белән танышты. Бу микрорайонда халыкның күплеген истә тотып, ул башка бүлекләрдәге чиратларына киметер дип өметләнәләр. Гүзәл Әлим ва Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Татарстан халкының 63% Владимир Путинга тавыш бирергә әзер. Бу бөтен Россия иҗтимагый фикер йөрәне үзәге мәгълүматы. Әлеге белешмәне бүген Казан университеты каршындагы иҗтимагый, сәяси һәм милли дини мәсьәләләр советы утырышында җиткерделәр. Татарстанлыларның 77% республикадагы вазгыятны тотрыклы дип бәяли һәм канәгатьлеген белдерә. Татфонбанк мәсьәләсе тынган, ә татар теле тирәсендәге бәхәсләр икенче планга күчкән. Белгечләрне Айзат Шаймарданов тыңлады. Для республики год уходящий не был простым. Утырыш Татарстандагы иң катлаулы мәсьәләләрне караудан башланды. Иң элек ел башында бүлгенлеккә төшеп кертемчеләр һәм эшмәкәрләрдә зур каршылык уяткан Татфонбанк язмышына бәя бирделәр. Ситуация с Татфонбанком. Татфонбанк тирәсендәге вазгыятьне халык инде онытты дияргә була. Аннан соң ул күпчелеккә кагылган проблема түгел иде. Белгечләр исә тулы вазгыятьне саннар телендә җиткерде. 18 мартта узачак президент сайлавы буенча татарстанларның фикерен дә өйрәнгәннәр. Бүген республикада Путин өчен 63% халык тавыш бирергә әзер. Зюгановка 6, Жириновскийга 5, Явлинский белән Собчакка 1.5% тавыш бирерләр иде. Әмма бу саннар сайлау вакытында үзгәрергә дә мөмкин, ди социолог Кирилл Родин. Но делать из них прогнозы. Бу саннардан гына фаразлар ясау дөрес түгел, чөнки тәҗрибә күрсәткәнчә, сайлауга 2 атна кала вазгыят томырдан үзгәрергә мөмкин. Белгечләр татар телен укыту тирәсендәге бәхәсне дә җентекләп өйрәнгән, әмма социологлар фикеренчә, бу халыкны борчыган төп проблема түгел. Тел мәсьәләсе татарларның бары
20 процентын ғана бұршы деген ғажап нәтижеге келедір. В глазах населения она не вышла на первый план. Республикаға мәғлүмәті хүжім дауам еті отырышта шуны да белгілі бұттілер. Президент аппараты жетекшесі орынбасары Александр Терентьев маңа өз аңлатмасын берді. Вы говорили там про нападки на республику. Мен мұны республикаға хүжім деп отамас едім. Россияда тулайым алғанда мәғлүмәті қыртыныш түгіл. Қанағат болмаушылар көп болмаса да олардың проценті бар. Революцион вәзгіет тудырушылар да көп түгіл. Әмме соңырақ халық олар артынан кетерге мүмкін. Бізге шуларға күз құлақ болырға керек. Социологтар өткерген тексеруден көрінгенше республика әлігі тыныш һәм тұтырақлы өсіштен сұраштырушыларының 77 проценті шулай деп жауап берген. Ойза Шаймарданов, Андрей Сентальцев, Яңалыс арканалы. Шалада 5 балықшының ғымыры бұз үстінде, олар балық тұтқан орында бұз яр бойынан айырылып, езіп кеткен. Бұл хақта бізге ғадеттен тыш халлер министрлігі жеткірді. Хәл 5-ші яртыда Шалада Камы елғасында келіп шыға. Құтқарушылар қазір балықшылар янына кеткен. Енді бірсін қышқы киімнен суда езіп барған уақытта құтқарғандар, қалғандарын 8 техникада 25 кіші ізле. Теманы күзетіп барарбыз. Бүгін түнлі Хамертеге күні бойы Татарстанда қор яуаша қорыны білен тұман болу ықтимал, еолларда бұзлауық деп кесеті синоптиклар. Бүгін күнді омында яуған қор қойбір участыкларда харакатны қотлауландырды. Елдағы халіні метеостанциялары оша көзетіп тұралар, республикада олар хәр 27 километр сайын орнаштырылған. Үш неші күйіштірілған, Лесен Сабирова шул хақта. Шәхәрден шыққанда ол кесетелер, елларда қор һәм бұзлауық. Трасса һәм тракпунктларда махсус техника күшәйтелгән режимда эшли, әмма бөтен җирдә дә өлгермиләр. Чистит, но метет, они не успевают убирать. Урал стоит. В Татарстане более-менее нормально. Татарстанда әйбәт дороги, әйбәт. Юлдагы хәлне күзәтү өчен Татарстанда һәр 27 километр саен махсус медиа һәм видеостанция эшли. Мәгълүмат Идел Нократ юл идарәсендәге үзәккә җибәрелә. Белгечләр алдагы 4 сәгатьтәге хәлне фаразлый ала. Недели две такой хорошей зимы прошли. Тезекләндерелгән юллар да сынала. Лайш районының Сакуры авылы аша көн саен меңләгән автомобиль уза. Тижерле халык иминлеген тәэмин итү өчен быел юл киңәйтелде. Өстәмә юл билгеләре урнаштырылды. Светофор эшли. Күтмәем, конечно. Светофор килде, да. Все организовано стало. Машина күплеге һәм авария еш булганга М7 трассасы халык телендә үлем юлы дип аталайды. Моны үзгәртү максатыннан андагы юлны киңәйттеләр, жиристы кишүләре күпер тезиләр. Мамадыш янындагы иң авариялы 888-нче һәм 941-нче участокларны тезекләндерделәр. Бик читен участогы пышкыны безнең анда бик проблемалар буладыр. Проблема нәрсәгә? Интенсивность большая, җитә 20 мең машинага көнгә. Тезеп бетергәчтен хәзер ул проблема бетте дип уйлыйбыз без. 4 полоса, ут баганалары, юл кырылмалары бу беренче категориядагы юллар стандарты. Татарстан аша уза торган М7 трассасының Казан Чаллы юнәлешендә әлегә куркыныч 3 участок ала. Әмма киләсе елда инде алар реконструкцияләнәчәк һәм анда иминлек барлык кагыйдәләр буенча тәэмин ителәчәк. Юллардагы буразна кебек уйымнарны бетерү өчен бер участокта яңа материал сынала башлаган. Кышны әйбәт чыкса, калган участокларда кулланылачак. Лайш районы һәм Казанна, Ләйсән Сабирова, Илшат Мөхәммәтов, Яңалыс арканалы. Яңалыкларға Татарстан хужалыкларында мүгізілі үрі түрлік соны кеме. Республиканың 17 район түрлікшілікті татырқлылықны соқлы олмай. Қызыл есімлікті орша, мүслим, әлмәт, түбән, кама оларда бош саны 1700-ге қайдар кемеген. Хүкімет йортында шимбәкінні ұзған кенешмәдә Рөстәм Миңнеханов бұ хәлінің сәбәпләрін ошықларға ғына құшып қалмады. Район башлықлары үшін мақсус оқулар башарға бұйырды. Бүгін Нияз Рахман Орша районына юл алды һәм проблеманың осылын үзләді. Основной біздің проблема болезнен деп әйтегенде маститтан еді. Шуның арқасында біздің сиырларымыз желімнәрі соқыр қалып өткен еді. Бір желімні, екі желімні. Бұл орышаның қазансу қожалығы мұнда биылғына 60% сиыр ярақсызға шыға, көбісі ауру, сөзсіз қам қысыр, оларыны алыштырырға тұру келе. Сиырлар біздің 314 сиыр бар еді өкінгі. Енді бүгінгі күнге ол біз алғандағы 24 сиырдан 60%-ын біз алмаштырдық. Шул себепле біздің әзгіне шүткіне бүгінгі күнге қай баш саны кемеді. Вамин мирасын алып қалған тоған шымды 9 хұжалық бар, оларды да шымды үй қал бұла. Бұл хұжалықлар яңа хұжаларға март айындағына көше, көбісінің мал башын яңарту үшін финанс мүмкінліклері де жетмей. Вамин агрофирмалары реорганизация ішерін өтіп, яңа ун агрофирм барлыққа келді. Бұл яңа агрофирмаларда енді біздің іштей башлады яңа инвесторлар. Әлбәттә инде ваминнан инде бик яхшы ук токымлы сыйырлар калмады, шуңа күрә инде безнең яңа инвесторлар инде яңартусында да эшли башладылар. Хәзер исә хәлне төзәтү өстендә эшчеләр яңа фермалар төзелә, мал туар сатып алалар, Казан суда гына башланын 1000-гә җиткерү турында хыялланалар. Сыйыр булачак 161 тона, бозаулар демографик хәлне яхшыртырга тиеш.
Еш бұзалдарын сақылау бүлігі мұнда шылай ұқ бұйылғына барлыққа келе бередалар тірнәкленелер ояққа басалар қаменде шуынан сан оларыны мұнда ғымыми түркімлерге алып шығып қошалар шуынсын әтерге керек қозансу агрофирмысында бұйылның сұңғы ико ендағына да барлығы 60-тан артық бұзау туған. Сыйырсаның Кеметкан районына республика бойынша бір оршағына түгіл Марат Ахматов шундай 17 районына атады. Олардың жетекшілерін Рустам Миниханов сабақ аларға шақырды. Давайте вот главы, которые буксуют по животноводству, сделаем им трехдневный семинар, основы животноводства, чтобы мы им рассказали, значит, как рацион составляется. Сүттілі республика өз позициясын кеметіргәті еш түгіл. Әлеге кіші фермер құжалықлар тұтырықлы бара. Әтекшулық қоршадан Ранил Шакиржанов 3 жыл ішінде 15 сыйыр асырауға көші баштанын арттырырға жиына. Бұлай менің өзімнің кеметмәске есеп арттыру яғында мен. Шол сыйыр бұлай ішілегенде ғана барып бұла. Сыйыр башы кемінің сәбәпләрі турындағы материалыны біз сізге адамдардың бүлшінбә шығарылышында тәқдим етербіз. Нияз Рахман, Даниил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Сіз Татарстан хабарлары тапшыруының тіп шығарылышын қарайсыз солдағы минутларда. Олар ватан үшін күрешкен. Бүгін бүтін ил бойлап геройларына іске алдылар. Я как мальчишка 17 лет стал героем Советского Союза. Тантаналы шараларынан қайберлерін Фәрізе Мәжитова көрді. Яңа елға санаулы күннер қалып бара. Шәһәр халқы һәм башқала қунақлары бәйрәмне қайда үткәрә алашақ. Тулырақ Динек Самдинова. Иннополисқа Россияның иң ақыллы һәм иң сәләтле яшьләре жиылды. Олар атна бойы WorldSkills стандартлары бойынша мәгълүмәти технологиялар өлкәсендә беренче тармаклы чемпионатта ярышачақ. Яшьләр үзләренең инженер дизайны, бизнес өчен программа шешелеше, мобиль робототехника, графика дизайны компетенцияләрендә сыны. Бүген зур чарага Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та чакырылды иде. Иннополистагы бүгенге чараларны хәбәршебез Руслан Хөсендинов та күзәтте. Руслан, сүз сиңа. Чемпионатта барлығы 100 конкурсант қатынанша, арада IT компаниясы білгішілері, юғары оқу ертіқ, әм күлият студентлары да бар, өзлерінің шын ұста екенліклерін көрсетірген Мәскәу, Санкт-Петербург, Кастрама, Шилебі шахарларынан келгенлер, яшыларыны барлығы 100-ден артық эксперт бәйелі ешек. Мы поздравляем вас! Мы дали только что старт первому чемпионату Digital Skills. Бүгін шулай ұқ Иннополиста фәнни ғамәлі конференция ұзаның темасы цифрды империя келешек үшін иқтисат үлкесінде кадрларын әзірлеу. Шараға Россия мәғлүмәтләштіру һәм үлімті министр Николай Никифоров, Татарстан президенті Рүстем Миннеханов, мәғариф һәм фән министр орынбасарлары, профессионалар бірлігі генераль директоры шақырылған. Алар иң мұхим мәселелерге айрым тоқталып өтті. Татарстан ориентирован на инновационное развитие экономики, в которой профессиональному образованию отводится важнейшая роль. Кадры для этой отрасли сейчас готовят 10 вузов. Это порядка 1400 специалистов в год. В стороне от цифровой трансформации... Харбер Тормак цифровый узгарышлар кишерешек шумалкурабыз ғади қолданышылар үшін де, IT цифровый коммуникациялар үлкесіндегі білгішілер үшін де шортлар тудырыға тиеш. Чемпионатта эксперимент рәвешінде Future Skills компетенциясы да болашақ, әлігі дисциплинада айтишниклар ең яқшылар есімі үшін ярышыр деп күттілі, ол мәғлүмәти қорқынышсызлық үлкесіне бағышлана яшьләр түрлі қушымталар ойлап шығарыға тиеш. Иннополис тауызышы конкурс 15 декабрьге қадар дәвам етешек. Иннополистан Руслан Хұсындинов, Рәмзил Ғарипов, Яңа ғасыр каналы. Ватан үшін ғұмырларын қызғанмышын батырлық қылышларда, ил өсіш үшін ұзақ еллар фидақар қызмет етушілерді олар. Бүгін Қазанда хәм Татарстанның көпкіне шахарларында қоқарманарыны іске алдылар. Россия геройлары күні 2007 жылдан президент Владимир Путин указынан соң қабыл етілді, хәм ел сайын 9 декабрьда белгілеп өтілі. Тантаналы шараларда Фәрузе Мәжитова болды. Жиңу паркы мәңгілік ұт Бүйік Ватан соғышының дохи құрбанлары естелігіне шешекләр. Советлер Союзы герои есімі 186 Татарстанлыға берілген. Исен қолғаны біреугіне. Хәр бірсі бүгінгі бұғын үшін шын батырлық үрнеге. Я сам иногда себе задаю вопрос. А я так бы смог сделать? Я пошел на смерть ради Родины. Бәйрәм тантаналары Қазан ратушысында дәвам итте. Залда 36 қаһарман. Әлеге исемгә ирешү шартлары да, тарихлары да төрле, ә мақсатлары бер. Ватан өчен намус белән хезмәт итү. Они в полной мере заслужили эти особые знаки внимания и отличия звания героев нашей страны. Залда отыручылар арасында Минтимир Шәймиев та бар. Дәүләт алдындағы айрыша зур қазанышлары өчен Россияның хезмәт герои исеме аңа апрель айында бирелгән иде.
Хизмет герои исемене Гүлбике Каримова 46 ел элек лайык болган Тилеши районының иң олдыңғы сыйыр саушысы була ол. Бүтін үш болбаян ие сыйыр сауырғы, суын ішертірге, озығын тошы башатырға. Әлік жырдан Гүзел Әхмәтшин дә күз яшләрін тыя алмай. Ире Марат Әхмәтшин Сирийдә хәрби бурышын үтәп дұшман самолетына батырларша қоршы тұрып хәләк болды. Үлімінден соң аңа Россия герои исімі берілә. Үш баласы қолған. Бізге хәзер бик ауыр, бик... Тұрмыштан уақытсыз кеткен шын қаһарманнарына бір минуттынлық һәм шексіз рәхмәт сүзләре белән искә алдылар. Түбән Каманың 14-нче лицейендә дә герой ветераннарына тәбрикледеләр. Һәр чырның үз герои дигәндәй, һәр дәвердә батырлыкка урын бар һәм ул мәңгелек. Фәрүзә Мәҗитова, Игорь Романов, ЯҒЫСЫР каналы. Фашистларның иң яшерен аэродромынан хәрби самолетны урлап, немец концлагерлерін қоша алған Советлар Союзы герои. Бүгін Қазанда Совет үшіншісі біздің яқташыбыз Михаил Девитаевны еске алдылар. Қоқарманлық яшәсін деп есімленген шарада Татарстанның Дәулет Совет рәйсі Фәрит Мөхәммәтшин герой есімін ерткен техникум курсантлары яш армейшілерді қатнашты. Девитаев истәлегенә жырлар яңғырады, аның батырлығын сүрәтләгән яңа документаль фильмнар күрсәтелде. Төп сүзләренә Девитаевның улы Александр Михайлович җиткерә. Исегезгә төшерәбез, 1945 елның 8 февралендә Михаил Девитаев үлем куркынычы астында дошманнарның Хенкель 111 бомбардировщигын һавага күтәреп, 9 кардәшен ватанын алып кайта. Советлар Союзы герои исемен аңа 1957 елда гына бирәләр. Когда они вернулись, значит, и сели на своей земле, к ним еще неизвестно, как относились. Чуть ли не наши стреляли там в этот самолет, поскольку опознавательные знаки все были с крестом фашистским. Им доказывать пришлось, что они совершили такой смелый побег. Ул исә безнең заман герои Казанда балалар хосписына негіз салушы Владимир Вавиловқа дәулет премиясы биреләчәк. Хәйриячелек эшчәнлеге алып барган өчен 2,5 миллион сум күләмендә. Россия президенты Владимир Путин шул хактагы указга кул куйган. Владимир Вавилов бу хәбәрне ничек кабул иткән 14 ел элек кызын югалткач хәйрия фонды оештырган ата белән хәбәрчеләребез аралашты. Это наши дети, потому что мы их любим. Ул бу балаларны ауру һәм сәламәткә аермый барсын да ярата. Куллар кулда, сүз белән дә, күңел җылысы белән дә хәлләрен җиңеләйтергә тырышалар бирде. Хосписта хәзер 18 бала һәм 21 олы кешегә ярдәм күрсәтәләр. Мы надеемся, что будет хорошо. Да, улымчик. Яхшы будет, яхшы. Все хорошо будет. Он у нас герой. Барсыда моннан 14 ел элек Владимир Вавилов 5 яшлык кызын югалткач башлана. Анжела сыңгы сулышларын алганда әтисен реанимацияга, баласы янына кертмиләр. Шушы хәлләрдән соң ул чит илләрдәге кебек хоспис ачарга була. Хәйрия фонды оеша. Я лазил по всем подвалам, по чердакам. Ике тапкыр Германияга бардым, андагы хоспислардың подвал чырмаларын тулысынча өйрәнеп чыктым. Проектта тутынганчы күп эш башкарылды. Куркып кына башланган проект нигезендә хәзер ел сайын йөзләгән авыруга ярдәм кулы сузалар. Бүген инде Владимир Вавилов хосписның зурлар бүлеген ашарга йөри. 2,5 миллион сум күләмендәге дәүләт премиясы да тулысынча шунда китәчәк. Все деньги, которые мы зарабатываем. Бүген күпме акча җыя алабыз, хәйриячеләр ярдәме барсы да тиенинә кадәр хосписка тотыла. Мин Татарстан президенты Рустам Миңнеханов биргән премияне дә авыру балаларга хоспис өчен кулландым. Халыкка хезмәт итү үрнәге, халык өчен эшләүче шәхес буларак билгеле. И без аны именно шушындай кеше буларак, шушындай шәхес буларак хөрмәт итәбез. Өлкәннәр хосписын тезеп бетерү өчен 250 миллион сум акча җыярга кирәк. Аны хәзер 20 миллионы тупланган. Владимир Вавилов фондына ярдәм итәргә теләүчеләр Анжела сүзен язып, суммасын күрсәтеп, 77-15 номерына СМС юллый ала. Гүзәл Әлимова, Игорь Романов, Марат Зәйдуллин, ЯҒЫСЫР каналы. 15 декабрьдә Татарстанда шыршы базарлары ачыла. Аларны 500 сумнан 1000-гә кадәр бәягә сатып алып булачак. Казанда яңа елга әзерлек бара. Быел шәһәр халкын һәм башкала кунакларын берничә яңалык та көтә. Бәйрәм афишасы хакында Дин Әхсәмедин репортажында. Яңа ел бәйрәме алдыннан шәһәрдә берничә яңалык. Иң беренчесе күпләр яратып өлгергән бу шәһәрчеге урыныннан күчә. Әкият курчак театрыннан
Бириге Қозанның мен еллық майданына көргенігі шауаны енді дізиде башлағандар. Береде бұздан скульптурлар ұрнаштырлашақ, таушу болашақ, өзек шыршы да мұнда балқырға тиеш. Барсы да 29 декабрда ашыла. Декабрь ахрында Қозанның барлық районларында шыршы бәйрәмләре башлана. Марафон 21 декабрьда шахарның Идел бойы районынан стартала. Мұннан тыш бұйыл тәуге тапқыр шыршы Салават Күпірі микрорайында да орнаштырылашақ. Яңа ел программалары парклардада да қоралған масштаблы шаралар һәм үзеншәлекле бизәлеш халықны Қозанның Ширеккүл паркында да көтә. Мұнда шулай ақ 6000 квадрат метр мәйданда шуғалақ ташылашақ. Я хотел бы отметить, что новогодние праздники это семейный праздник. Яңа ел гаилә белән үткәрелә торган бәйрәм, шуңа күрә күпләр табын янында булыр дип уйлыйм. Ләкин әгәр дә кемнәрдеңдер урамда йөрүтлеге булса, рәхим итегез, шәһәрнең барлык бәйрәм мәйданнарында эшләячәк. Яңа ел кишеннән соң мәдәни чаралар тәмамланмаячак. Ялларда театр музейларга барып, шыршы бәйрәмнәрендә катнашып күңел ашырга мөмкин. Динәк Самдинов Илшат Мөхәммәтов, Яңага Сыр каналы. Шундай мәгълүмәт спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгел. Җанатарлар инде түземсезләнеп хоккей башланганны көтә. Спортта тагын нинди яңалыклар бар? Әйе, Барс командасы бүген чираттагы уенына Динамо белән үткәрәчәк. Безнең профессионал спортчылар гына түгел, мавыгучылар да хоккей уенын бик яраталар. Шуларның чираттагысы юристлар арасында үтте. Спортта булган башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң Яңа Гасыр каналында гына калыгыз. Энвер Нургалиев, сезнен шахарда. Икенче декабрь Қозан. Үшесі Зуркукмара, дүртісі Этне театр, бишесі Биектау. Олтысы Балтайш, унысы Этне РТС. Мүндірдінші декабрь Қозан Уникс. Охтаныш районы Оғидел Дәулет Жырхан Био ансамбілі 20 декабрь филармония концертлар залына өзенің юбилей концертіна шақыра. Программада дәртлі биюлер, мұлы халық жырлары. Башлана 18 сағат 30 минутта билетлар кассаларда. 20-сіннен 30 декабрьге қадар Кариб театрынан яңа ел күстәнеше, яңа тамашалар. Уян Эдвардның ғажайып саяхаты спектакліне һәм Қыш бабай белән бергәләп әкият дөньясына рәхим итегез. Халықара татар жыры фестивалінде кімнер нешік жырлайсын келіп қора. 16 декабрь. Пирамида. Казань-Оргсинтез – один из ярких представителей химической промышленности Татарстана. Россия – огромная страна. Наши партнеры – компании со всех уголков Российской Федерации. 12 декабря мы отмечаем День Конституции. Это наш общий праздник. Ежедневные покупки. Долгожданные подарки. Оплата общественного транспорта. Скидки более чем у 300 компаний-партнеров. Кэшбэк с каждой покупки и повышенный процент на остаток. Дебетовая карта Акбарс Эволюшн. Заработанные деньги зарабатывают деньги. Деревенское мясо птицы и субпродукты Васиного Казань. Деревенский бройлер 140 рублей килограмм. Деревенский гусь 250. Деревенская индейка 220. Деревенская утка 180 рублей за килограмм. Детские новогодние елки в Казанской Ривьере. Приходите всей семьей. Информация по телефону 526-5656-0+. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. В Акбарс недвижимость дни большой выгоды. Однокомнатная квартира 45 квадратных метров в ЖК «Казань 21 век» дешевле на 470 тысяч рублей. Дом готов! Хәзер тагын бер шын ирегетләр спорты хоккей турында мәгълүмат.
Юрист кубогына узучы хоккей турнирының дәрежесе йылдан йыл үсе, катнашучыларның усталыгы арта бара. Ачылыш тантанасыннан соң Акбарс клубының баш тренеры Зиннатулла Билетдинов ярышка символик старт бирде. Беренче минутлардан ук бызда бик кискен уен башланды. Прокуратур командасы белән гамәлдәге юрист кубогы иясе Татарстан югары суды көйсен аша. Химеда командасы капитаны Марсель Фәхриев бу ярышка бик зур җаваплылык белән әзерләндек ди. Әлбәттә, һәр команданың бу кубогына алысы килә, чөнки бу инде спортта кем барыбыз да җиңәргә телибез. Ел буе әзерләндек. Атнасына ике тапкыр безнең тренировкалар үтә. Шуңа күрә безнең команда яш булуга карамастан, безнең командалары 4 ел гына без уйныйбыз бергә. Беренче голда озак көттерме, югары суд командасының җитди әзерләнгәннәре күренеп тора. Оларның оста көчле һөҗүмнәре нәтиҗәсендә прокуратура капкасына алга килеп керде. Наша команда традиционно сильная. Безнең команда һәр вакыттагыча бик көчле, алар күп тапкырлар җиңү яулаганнары бар. Судьялар төрле спорт ярышларында катнашып килә: футбол, өстәл теннисы, шахмат. Югары суд командасы куелган максатны тулысынча үтәп чыкты. Фемида хоккейчылары башта прокурорларны 4-1 исәбе белән җиңде. Ә финалда судьялар танык училищесы спортчыларын 3-0 күрсәткеч белән тормар итә. Нәтиҗәдә юрист кубогы тагын бер ел югары суд коллективында калачак дигән сүз. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Якыннарыгызны яңа ел бүләге белән сөендерәсегез килсә, Восточный банкы елына 12% белән кредит тәкъдим итә. Сезне Казан шәһәре Таҗигезәт 15, Пушкин 54 һәм Зорге 11 Б адреслары буенча көтәләр. Для тех, кого ждут дома. Для тех, кто привык ждать. И всем, кто не ждет, а дарит радость близким. Новогодний кредит 12% от банка «Восточный». Хава тұрышы шығарылышының иғанешесе жиылуалы жиқаз ясаушы Данил Мастер. Дизарада Варзанда еге түрлі корпусы жиқаз сіздің үлшемнер бойынша. ДМ мебель паралелін айтсабез ош бөлмесіне 25% ошлама. Данил Мастер Қозан шәһәрі Вастани Урама 23-ші үйірт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча иртәгә көн якын чыгышта бераз кар явуы көтелә. 4 градуска кадәр салкын. Республикабызда циклон хакимлеге итә, шуңа күрә болытлы һәм явым төшемле. Төн якын чыгышта да кар явачак. Татарстанның төн ягы, әгәр Минзәлә Менделеевскийныда кар болыты урап үтми, -3 градус. Сишәмбе көне төнге сәгатьләрдә температура бераз күтәрелә. Алда көннәрдә дә һава шартлары әллә ни үзгәрми. Ә иртәгә төн якын батыш, Орша, Кукмара, Балташта температура бераз күтәрелә. Җил көн яктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Шүпрәлдә бераз кар явачак. Температура -1 градус. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нурлат, Аксубайда көн болытлы һәм карлы булыр дип көтелә. 1 градуска кадәр салкын. Урамда һава торышы без теләгәнчә булмаса да, салкын җилләр күңелегезне өшетмәсен. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Лотфуллина ферма хуҗалыгы яңа ел табанына кош, каз, үрдәк, күркә һәм бройлерны тәкъдим итә. Деревенское мясо птицы и субпродукты Васинова Казань. Деревенский бройлер 140 рублей килограмм. Деревенский гусь 250. Деревенская индейка 220. Деревенская утка 180 рублей за килограмм. Яңа елга нәрсә бүләк итәргә белмисезме? Кукмара сәүдә маркасының заманча һәм матур ашсу савыт сабасы һәрбер идә алыштыргысыз бүләк булыр. Кукмара белән үзегезгә һәм якыннарыгызга бәйрәм ризыкларының онытылмаслык тәмен бүләк итәрсез. Яңа елны Кукмара белән каршылагыз. Кукмара металл савыт саба заводы Россиядә кыйып ясалган алюминий савыт саба җитештерүчеләр арасында әйдәп баручы. Ассортиментта 400-дән артык товар бар. Ел һәм туризм өчен бизәкле катламлы савыт саба һәм ипек шуры формалары. Киләсе тәүлектә баш калабыз Казанда кар явачак. 1 градуска кадәр салкын. Көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы тәркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның дымлылыгы югары 93%. Көндезге сәгатьләрдә магнит дәвалы көтелә. Сәламәтлегезне саклагыз. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Бакирова шифаханәсе Татарстанда әйдәп баручы дәвалану урыны. Ул республикабызның чигендә һәм Россиядә бик танылган. Ел саен монда 17 меңнән артык кеше сәламәтлеген ныгыта. Шифалы үләннәр, искиткеч яхшы климат, тәҗрибәле дәвалаучылар һәм кунакчыл персонал сезгә сәламәтлегегезне ныгытырга булышырлар. Наконец-то я приехал в Бакирова.
райский уголок, а татарстанская Швейцария. Да, слов нет. Питание чудо, шведский стол, комфортные переходы. Мацеста и грязи делают чудеса. Бакирова. Наш санаторий.